إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһка барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен: Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар һәм Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен: Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм барлык сахабаларына үзенең салават шәрифләрен бирсә иде. Аллаһ изге китабында әйтә: Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз, тәкъвалы булыгыз һәм бары тик мусульман булып кына үлегез диде. Икенче бер аятында әйтә: Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде, һәм алар икесеннән күп ирләрне һәм хатыннарны дөньяга чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз, шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен үзүдән сакланыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр дип әйтә. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, безнең динебез, ислам дине, камил булган дин. Барча кешелеккә, галәмнәргә Аллаһ рәхмәте булган дин. Һәм Аллаһ Раббыбыз пәйгамбәребез турында Коръәндә булай диде: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин." Без сине бары тик галәмнәргә рәхмәт буларак кына җибәрдек диде. Ягъни сине һәм сиңа иңдерелмеш динне рәхмәт буларак җибәрдек дип әйтә. Һәм шуңа күрә тормышыбызда очрый торган һәрбер әйбер, нинди дә булса эшләр, һәммәсе дә динебездә искә алынган. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Фаин таназa'tum фи шай'ин фаруддуhu ила Аллаһи вар расул ин кунтум ту'минуна биллаһи вал яумил ахир." Әгәр нәрсәдәдер тарткалаша башласагыз, аны Аллаһка һәм аның илчесенә кайтарыгыз диде. Әгәр сез Аллаһка һәм кыямәт көненә ышанасыз икән ди. Димәк, әгәр дә бәхәс туса, аны ничек итеп шишәргә? Аллаһ сүзе һәм аның илчесе сүзе белән шишәргә кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Әгәр Аллаһка һәм кыямәт көненә иманыбыз бар икән, шул юлны гына кулланып шишәргә тиешбез. Һәм инде әгәр дә җавапларны Коръәндә яки сөннәттә таба алмасак, ул вакытта галимнәребезгә кире кайтырга кирәктер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Минем өммәтем бер кашанда адашуда, бердәм фикердә булмас" ди. Ягъни
галимнәрнең бердәм фикере, иҗма' бары тик бу вакытта гына хаклы булыр ди. Ягъни бөтен галимнәр бер фикергә килсәләр, бөтенесе дә бер мәсьәләдә бердәм булсалар, ул вакытта бу фикер һичшиксез хаклы булыр дип әйтелә. Һәм шуңа күрә тормышыбызда нинди генә мәсьәлә тумасын, аларның һәммәсенә дә җавап бар. Самолетта очканда намаз уку мәсьәләсе булсынмы, чит кешенең канын башкасына күчерү булсынмы, яки гасырыбызның афаты булган тәмәке тарту мәсьәләсе булсынмы, һәммәсенә дә җавап табырга була. Шулай итеп, бүген тормышыбызда еш очрый торган бер күренеш турында бүген сөйләп үтәсем килә. Ул да булса бурычка алу һәм бурычка бирү тәртибе. Ни өчен мондый гади мәсьәлә алдың энекәш дип әйтсәгез, мин әйтермен. Чөнки бурыч мәсьәләсе, бурыч бирү һәм алу ике дустны дусманлаштыра, ике дустны душманлаштыра торган әйбер, ике туганны айыра торган әйбер һәм җәмгыятьтә әманәтне бетерә торган әйбер кызганыч. Һәм шуңа күрә иң элек үземә һәм аннарысын сезгә бу эш турында тәфсилләп аңлатып сөйләп үтәсем килде. Һәм ислам дине галимнәре бурычны изгелек килешүе дип әйттеләр. Ягъни бурычка бирүченең яхшылыгы белән генә бурычка бирелергә тиеш ди. Аны беркем дә, ягъни бурычка бирүчене аны бер кеше дә мәҗбүр итә алмый. Һәм шуңа күрә бурычка алучы шул турыда бик яхшы итеп исендә тотырга тиеш. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, нинди дә булса матди файда китерә торган бурыч ул ислам динендә риба булып санала. Әгәр дә мәсәлән бурычка 1000 тәңкә бирдең икән 1000 сум, һәм шул 1000 сумның 1100 сум буларак кайтуын көтсәң, риба ярамый. Әгәр дә мәсәлән бурычка биргәндә әйтәсең икән, мин сиңа бурычка бирәм, ләкин миңа теге күрәгеңне, шуруповертны, арбаңны биреп торырсың әле дип файда өмет итеп калсаң, ул да җәмәгать риба булып санала. Ә инде риба гынахының нинди куркыныч икәнлеге турында сөйләп торасы юк. Һәммәбез дә бу риба иң зур гынахларның берсе икәнлеген белергә тиешбез. Димәк, бурычка бирү ул изгелек. Ул яхшылык, кардәшеңә ярдәм итү булып санала. Һәм шуңа күрә кайсы бер ата-аналар балаларын кичкенәдән үк булай тәрбияләп үстерәләр. Улым, кызым, бурычка берәр нәрсә бирә калсаң ди, кире кайтканын көтмә ди. Кайтса әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт укыйбыз, кайтмаса әлхәмдүлилләh. Димәк шулай насип, тәкъдир. Һәм шуңа күрә бу бик тә күркәм булган тәрбия. Ләкин ни өчен бурычка бирү изге гамәл була турып та, ни өчен бурычка бирү, бурычка алу кешеләрне душманлаштыра? Ни өчен аларның араларын боза? Чөнки Аллаһ кушкан бурычка, Аллаһ кушкан тәртипне бурычка биргәндә яки алганда кулланмыйбыз. Аны тормышка ашырмыйбыз. Һәм шуңа күрә аның бәрәкәте дә китә җәмәгать. Һәм белгәнегезчә, Коръәндә Бакара сүрәсендә 283-нче аят Коръәндә иң зур аят булып санала. Ул аятның темасы бурычка бирү мәсьәләсе. Ничек бурычка бирәсең, ничек аласың, нәрсәләр эшлисең. Һәм аят узын, мин аны тулысынча укып тормыйм, ләкин кайсы бер мөһим булган өлешләрен сезгә укып китәсем килә. Аллаһ Раббыбыз әйтә: «Я әйюһәлләзина аману, иза тадаянтум бидайнин иля аҗалин мусамман фактубуh». Эй иман китергән бәндәләр, әгәр дә билгеле вакытка хәтле бурыч белән эшләсәгез ди, аны языгыз дип әйтә. Димәк, бурычка бирәсең икән, вакытны билгелисең икән, иң беренче эш нәрсә эшлисең? Аны язып куярга тиешсең. Бурычка алучы һәм бирүче икесе бергә язалар. Һәм аннарсын Аллаһ Тәгалә әйтә: «Васташһиду шаһидайни мир риҗаликум فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان». Аллаһ Раббыбыз әйтә, шул бурыч килешүенә шаһидләр рәвешендә ике ир кешене чакырыгыз ди. Әгәр алар булмасалар,
bir ир кеше һәм ике хатын кызны чакырыгыз дип әйтә. Димәк, икенче әйбер нәрсә булды? Без шушы бурыч килешүенә ике шахид китерәбез. Ике шахид, ике ир кеше, икесе булмаса, бер ир кеше, ике хатын кыз. Нәрсә өчен? Алга таба сүзгә килә калсагыз, шушы шахидләр нәрсә дип әйтерләр? Юк, кардәш, син хаталанасың. Үз күзем белән күреп тордым, үз колагым белән ишетеп тордым. Син шул хәтле ни бергә тиешсең дип әйтерләр. Һәм шулай ук нишләп алар икәү дип әйткәндә галимнәребез әйтә, бер кешене әле аударып була ди үз ягына ди. Әйтеп, әйдә инде, әйдә күбрәк әйтик, күбрәк яздырыйк дип әйтеп, әле аны адаштырырга була ди. Ләкин ике ир кешене яки бер ир кеше ике хатын кызны уже авыр. Моны инде гаделсезлек рәвешендә, зулымлык рәвешендә үзгәртү бик тә авыр. Һәм шуңа күрә Аллаһның хикмәте бурычка биргәндә алганда ике шахидны чакыру. Һәм аннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ин кунтум ала сафари ва лам таҗиду катибан фариһанум мaqбуда." Әгәр дә сез сәфәрдә булып яки бурыч килешүен язучыны таба алмасагыз, ул вакытта залогка алу кирәктер дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни, әгәр дә сәфәрдә була турып шахидләр таба алмыйсың, хәзер каян табып торасың? Яки мәсәлән язып булмады ди, мәсәлән, ул вакытта нәрсә эшлисең? Бурычка биргәндә, бурычка алучыдан нәрсә аласың? Залог аласың. Мәсәлән, бирәсең аңа мәсәлән 5000, 10000, һәм әйтәсең, түдүри алмасаң, кардәшем, нәрсә эшлисең? Әйдә, шушы әйберең өчен миндә берәр ни дә булса әйбер калдыр. Һәм шул әйбер миндә саклана. Әгәр дә кайтара алмасаң яки кайтарырга теләмәсәң, андый очраклар да бар. Ул вакытта бу әйбереңне сатам, бурычыңны үземә кайтарам, артык акчасы калса, сиңа кайтарып бирәм дип әйтә. Һәм шулай ук бурычка алучы да, әгәр дә ул үзендә кадерле, кыйммәтле әйберне залог итеп башкасында калдырса, ул инде нәрсә? Җиңел карамый бурычка. Тизрәк түләп битерим, өстемнән төшерим дип, ул борчыла башлый. Һәм шулай итеп теге әйберне кире кайтарырга нәрсә эшли башлый? Ашыга башлый. Һәм шуңа күрә бу да Аллаһ Тәгаләнең хикмәте, ягъни бурычка алучы теләсә ничек кеше өстеннән көлеп, мыскыллап, әйберләрен, акчаларын җыеп бирүгә түгел, залогка калдыра башласа, ул инде бер тапкыр ала, ике тапкыр ала, үзенә бик каты кирәк булганда гына ала. Булай гына инде алмый башлый. Һәм шуңа күрә өченче әйберсе нәрсә булды? Залогка әйбер калдыру. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, бу шартларны беребез дә кулланмый. Беребез түгел, ләкин күбебез кулланмый, кызганыч. Бар язучылар, әлхәмдүлилләh, бар шаһидләр китерүчеләр, бар залогка алучылар, ләкин күп кеше бурыч мәсьәләсен бик җиңел карыйлар. Һәм шуннан соң барлыкка килә тавышлар, ызгышлар, син вәгъдә иттең, син былай сүзеңдә тормадың, син бирмәдең дип, шулай итеп җәмәгать бәрәкәте китә башлый. Һәм шуңа күрә бурычка бирә 5000 сум мәсәлән, берничә ай үтүгә тигесе әйтә, юк ди, син миңа 5-не бирмәдең ди, син миңа 3000 бирдең дип әйтә. Тарткалаша башлый. Кайсы берләре бурычны 6 айга дип бирә, тигесе 1 ел үткәч тә күренгәне булмый. Ягъни бурычка алучы 6 ай түгел, 1 елдан соң да бурычны кайтарырга уйламый. Һәм инде шаһидләр юк, килүчеләр юк, һәм шуңа күрә бу ике кеше дошманлаша башлыйлар. Һәм инде дуслар да булырга мөмкин, туганнар да булырга мөмкин. Бит әгәр дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кушканча, әгәр дә язылган булсалар, теркәлгән булсалар, бу әлбәттә инде һич тә тавышка китермәс иде. Һәм сүз уңайыннан бәрәкәт китү мәсьәләсе ул бик тә җитди булган мәсьәлә. Һәм тормышыбызда күп кенә өлкәләрендә кеше уйламый, Аллаһ Раббыбыз былай дип әйткән, ул турыда уйламый, җиңел генә атлап чыгам дип әйтә. Һәм күп кенә өлкәләрендә менә шушы әйберләр белән җиңел карап, ул нәрсә эшли? Эшендәге бәрәкәтен югалта. Һәм мисал өчен, ата-анадан качып өйләнүче кешеләр, мәсәлән, мисал өчен. Әйе, кайсы берләре әйтә, мин ир кеше ди, миңа вали кирәк түгел ди. Теләсә кемгә өйләнәм, теләсә кемне өйгә алып кайтам дип әйтә, мәсәлән, никах укып. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, тормышыбызда тәҗрибә нәрсәне күрсәтә? Әгәр дә кеше ата-анасының хәйр фатихасын алмыйча, качып-посып өйләнә икән, ул гаиләдә бәрәкәт булмый. Күпчелек вакытта.
гаилә таркала, яки хатыны яхшы булмый, яки үзе дә начарлаша башлый. Бала мәсәлән аерылышкач, бала бер үзе кала, тулы булмаган гаиләдә кала. Һәм шуңа күрә нәрсә була? Бәрәкәте китә тормышның. Тормышта ничәмә очрак бар, ничәмә күренеш бар. Ата-анасы риза булып, хайр-фатихаларын биреп, әйбәтләп, матурлап өйрәнешкәндә, Аллаһ Тәгалә тормышларына бәрәкәт бирә. Һәм инде яшәгәндә дә ире белән хатыны да бик тә күркәм рәвешендә бер-берсен яратышып яшиләр җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең бу мәсьәләдә дә Аллаһ кушканча эшләмәү, ата-ана хакы булсынмы, башка эшләр булсынмы, аларны күз алдында тотмыйча эшләү эшнең бәрәкәтен бетерә. Яки мәсәлән, сату-алу эшләрендә рибага керә, мәсәлән, кайсы берләре ялган, зулымлык белән сату-алу эшлиләр, алдалап саталар, алдалап сатып алалар. Һәм шуңа күрә бу эшнең дә бәрәкәтен бетерә. Әйе, акчасы булды ди, акчасына җыйды кулында, ләкин ул акчасы кулында тормый. Ничек тиз кирде, шулай ук тиз чыгып китә, һәм кеше аның файдасын күрми башлый. Һәм шуңа күрә әле ул гына түгел җәмәгать, әле җәмәгать бәрәкәт мәсьәләсе, рәхәт күрү мәсьәләсе түгел, әле кыямәт көнендә җавап тоту мәсьәләсе дә бар, һәм Аллаһ газабына юлыгу мәсьәләсе дә бар. Әгәр дә кеше бурычны вакытында кайтара алмаса, нишләргә? Ул вакытта бурычка алучы җаваплылыктан качып йөреп, бурычка биргән кешедән качып йөрмәскә тиеш. Аңа килеп әйтергә, аннан рөхсәт сорарга һәм инде аның белән сөйләшергә тиеш. Ләкин кайсы бер мөселманнар бурычка алып кайтара алмасалар, алар үзләрен бик тупас һәм дурфа итеп тоталар. Минем акчам юк, минем акча юк ди. Теләсәң нәрсә эшлә дип әйтәләр кайсы берләр, мәсәлән. Һәм бу әлбәттә бик зур хата. Һәм мин моны русчада әйтеп үтәсем килә. Уважаемые братья и сестры, как вы поняли, сегодня хутба у нас про долги. И некоторые мусульмане, когда берут в долг по каким-либо причинам, не могут его вернуть, они везут себя очень сильно вызывающе, неуважительно. И, например, некоторые говорят: да нет у меня денег, что ты меня напрягаешь, например, да? Такие вот братья есть. И это очень большая ошибка. И это является безусловным греховным поступком, за который человек может отвечать перед Аллахом. И тем более это является высокомерием. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, бурычка кайтара алмаган кеше барып бурычны кичектерүне барып сорарга тиеш. Тәртипле рәвештә, тәрбияле рәвештә барып сорый, рөхсәт ала һәм качып, онытып йөрмәскә тиеш. Аллаһ субханаһу ва тааля бу турыда Коръәндә әйтә: "Ва ин кана зу усратин фаназиратун иля майсарah ва ан тасаддaqu хайрун лакум ин кунтум та'ламун." Әгәр дә бурычка алучы авыр хәлдә булса, аның хәле яхшырганчыга хәтлек аңа кичектерү бирегез дип әйтә. Ләкин садака бирү сезгә тагын да хәерлерәктер, сез бу хакта белсәгез иде дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Димәк, хутба башындагы сүзгә кире кайтабыз. Бурычка бирү ул изгелек. Һәм шуңа күрә бурычка алучының хәле начарайса, аңа ярдәм итү кирәк һәм хәленә керү тиешледер, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям заманында шундый хәл була. Ике сахаба сүзгә килә, талаша башлыйлар. Берсе әйтә: "Минем бурычымның бер өлешен төшерәле" ди. Тегесе әйтә: "Юк ди, бурычны тулысынча кайтар миңа" дип әйтә. Һәм шул хәтле тавыш чыга, тарткалаша башлыйлар. Шул тавышка пәйгамбәрбез йортыннан чыга, бүлмәсеннән чыга. Һәм чыкканнан соң пәйгамбәрбез кычкыра башлый бурычка бирүчегә. Ягъни кем бурычка бирде, шул кешене чакыра. Ул сахаба Кааб ибн Малик була. Һәм әйтә: "Я Кааб ибн Малик, я Кааб ибн Малик" дип әйтә. Һәм тегесе әйтә: "И Аллаһ илчесе, менә мин синең каршыңда" дип әйтә. "Килдем, нәрсә телисең, Аллаһ илчесе" дигәч, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кулы белән: "Ярар, калдыр" ди. "Гафу ит аның бурычының бер өлешен" дип әйтә. Һәм шуннан соң бу сахаба әлбәттә пәйгамбәрбезнең әмренә буйсынып, шундук гафу иттем дип әйтә. Битердем, төшердем ди, бурычның бер өлешен ди. Һәм шуннан соң пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям теге кешене үз янына чакырып нәрсә дип әйтә? "Син хәзер
калган өлешен кайтар хуҗасына дип әйтә. Менә шушы күпме калды, шуны хәзер кайтарып бир дип әйтә. Һәм шул хадистән күренгәнчә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларын нәрсәгә чакыра иде? Әгәр дә бурычка алган кешенең кайтарырга мөмкинчелеге юк икән, ул вакытта аны җиңеллек бир. Я аның срогын узынайт, я аның бурычның бер өлешен төшер, шул рәвешле аның каршысына бар. Яки алай эшли алмыйсың икән, бөтенләй бурычка бирмә ул вакытта. Әгәр дә акчаң кадерле икән, һәм үзеңә кирәк икән, үз мәнфәгатьләреңә, үз эшләреңә, ул вакытта инде бирмисең. Ләкин икенче яктан бурычка алучы да һич тынычлыкта калырга тиеш түгел. Сахих Бухари хадисләр җыентыгында бер хадис бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: кем кешеләр байлыкларын кире кайтарырга ниятләп алса, Аллаһ аның исеменнән кайтарыр дип әйтә. Ләкин кем кешеләр байлыкларын бетерергә ниятләп алса, ягъни кайтармаска ниятләсә, ул вакытта Аллаһ аның үзен бетерер дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, ниятең изге булса, Аллаһ һичшиксез сиңа ярдәм бирә. Ярдәмсез калдырмый. Ләкин ниятең начар булса, кешеләрдән мыскыллау, көлү, аларның акчаларын җыеп кына үзең рәхәтле булу, ул җәмәгать әлбәттә Аллаһы Тәгаләнең газабына, Аллаһы Тәгаләнең ачуына китерергә мөмкин булган эш. Икенче бер хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям мәйт китерәләр, җаназа укырга. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җаназа намазын башлар алдыннан бурылып әйтә: мәйтегезнең бурычлары бармы ди? Һәм шуннан соң кешеләр әйттеләр ди: әйе ди, мәйтнең ди 2 динар бурычы бар ди. Ягъни 2 динар ул якынча 10 грамм алтынлык бәя. 10 грамм алтын. Безнең акчага бүгенге көндә 30 меңлек бурычы бар ди. Һәм шуннан соң Пәйгамбәребез әйтә: ул вакытта иптәшегезгә үзегез укыгыз җаназаны дип әйтә. Үзегез башкарыгыз җаназа намазын дип әйтә. Һәм инде бик куркыныч хәл. Аллаһ илчесе җаназа намазын укымыйм дип әйтә. Мәйтегезне үзегез карагыз дип әйтә. Һәм шуннан соң Абу Катада исемле бер сахаба әйтә: "И Аллаһ илчесе ди, мин түлим аның исеменнән ди. Мин аның бурычын кайтарам ди." Һәм шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ризалаша һәм җаназа намазын башкара. Җаназа намазын укыгач, мәйтне күмгәч, икенче көнне Пәйгамбәребез сорый: "Эй Абу Катада, теге 2 динар нишләделәр ди? Нәрсә булып бетте ди?" Һәм Абу Катада әйтә: "И Аллаһ илчесе, кичә генә үлде бит әле ди. Әле кичә генә үлде, әле вакыт бар, әле түләрбез әле иншаллаһ" дип әйтә. Һәм шуннан соң Пәйгамбәребез бу сахабаны күргән саен: "Эй Абу Катада, теге 2 динар нишләде ди? Кайтардыңмы, юкмы?" дип әйтә. Һәм шуннан соң көннәрдән бер көнне Абу Катада әйтә: "И Аллаһ илчесе, мин аларны түләдем менә хәзер" дип әйтә. Хәзер түләдем бурычын дип әйтә. Һәм шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Менә хәзер аның тәне суынды" дип әйтә. Менә хәзер генә аның тәне ут газабыннан суынды каберендә дип әйтә. Нинди куркыныч хадис, мөхтәрәм җәмәгать. Безнең вакытта ничәмә кешеләр бурычка җыялар, гомере буена түләмичә йөриләр, һәм шуннан соң кинәт кенә үлеп китеп, ничек яталар микән алар каберләрендә, мөхтәрәм җәмәгать? Ничек иттереп алар Аллаһы Тәгаләнең кыямәт көненә әзерләнәләр микән? Һәм ул гына түгел, җәмәгать, кайсы бер кешеләр була. Чөнки бурычка алу гадәти әйбер. Бөтенебез дә бурычка алабыз, бурычка бирәбез. Чөнки кеше тормышында еш очрый торган әйбер. Кайсы берләре була, ул бай, ләкин менә хәзерге вакытта бурычка алып торды ди, мәсәлән. Чөнки шундый мисал булды Сәгъүд Гарәбстанында. Бер бай эшмәкәр, зур ниләр, гостиницалары бар моның. Һәм моның бер эшендә акча кирәк була тиз генә. Һәм бу икенче бер дустыннан күпме дарында миллионлаган акча ала инде, в общем. Акча алганнан соң моны эштән итә, эшкә куша, эшләтә, кире кайтарам дип уйлый һәм үлеп китә. Үлгәннән соң нәрсә була, җәмәгать? Бу мәйтнең варислары, хатыны, балалары моңа әйтәләр: "Моның миллионлаган бурычлары бар ди. Әйдә сатыгыз гостиницаларыгызны ди. Сатыгыз, каплагыз ди, аннан соң яшәрсез" дип әйтә. Моның хатыны әйтә: "Мин хәзер гостиницаны сатсам, нәрсә белән яшим мин хәзер ди? Нәрсәгә мин соң яшим ди хәзер ди? Мин хәзер нәрсә тилмереп, фәкыйрь булып яшимни" дип әйтә. Һәм сатмыйлар.
Әйдә ди, гостиницаларны эшләтәбез ди, акча җыябыз ди, аннан соң ди бурычларын шуннан әкренләп түләрбез дип әйтә. 1 ел үтә, 2 ел, 5 ел, 10 ел. Һаман нәкъ шул эш. Һаман нәкъ шул ук мәсьәлә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, кешенең үзеннән соң калдырган изге баласы, изге хатыны яки ире, ул Аллаһы Тәгаләнең зур рәхмәте. Аллаһ Тәгаләнең зур нигъмәте. Ни өчен? Чөнки балалар, синең хатының яки синең ирең, әгәр дә алар изге, тәкъвалы мөселманнар булсалар, син исән вакытта да синең хакыңны үтәрләр. Син үлгәннән соң да синең хакыңны үтәргә ашыгырлар. Һәм динебездә, ислам динендә, әгәр дә мәйит вафат булса, иң элек нәрсә эшләнелә? Мәйтнең бурычлары түләнелә һәм мәйтнең васияте үтәлә. Варисларга каралмый. Варисларга каламанда, калмыйманда ансы мөһим түгел. Иң беренче иттереп кешенең җаваплылыгын бетерергә кирәк. Бурычлар бар икән, малыннан бурычларын түләп бетерәбез. Васият кылды икән, васиятен үтибез. Шуннан соң гына һәм инде җаназа кәфеннәрен дә мәйт хисабыннан алабыз. Шуннан соң гына калган әйберләрне варисларга таратабыз, аларга бүләбез. Һәм шуңа күрә әгәр дә бу вакытта Аллаһ сакласын, ләкин әгәр дә варислар юк, безгә калмый, безгә әз була дип, шайтан коткысына ияреп, мәйт хакын үтәмәсәләр, ул вакытта инде мәйт өстендә булып кала. Һәм Аллаһ сакласын, Пәйгамбәребезнең хадисендә әйтелгән кебек, менә хәзер генә тәне суынды дигән эш килеп чыгарга мөмкин җәмәгать. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, мөэминнең җаны бурычына бәйләнгән дип әйтә. Ягъни мөэминнең җаны җаваплылыкта, Аллаһ каршында җаваплылык тота һәм шушы бурычына бәйләнгән дип әйтә. Һәм шуңа күрә бурыч мәсьәләсе ул әле гаиләңне, балаларыңны тәрбияләүгә дә бәйләнгән. Мөхтәрәм җәмәгать, ул гына түгел, хәтта сугыш кырында вафат булган шаһитләр дә, аларга да бурыч гафу ителми җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, һәм бу хадис Сахих Муслим җыентыгында килә, шаһитнең ди бүтән гөнаһлары гафу кылыныр ди, бары тик бурычы гына гафу ителмичә калыр дип әйтә җәмәгать. Ни өчен соң бурыч гафу ителми? Ни өчен соң ул хәтта шул кешеләр өчен дә өстендә җаваплылык булып кала башлый? Чөнки бурыч ул кеше хакы. Һәм кыямәт көнендә кеше хакы берничек тә гафу ителмәс җәмәгать. Белеп торыгыз, Аллаһ Тәгалә белән кеше арасы, Адәм баласының арасы, ул Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә, шәфкатьлелегенә бәйләнгән. Аллаһ теләсә гафу итә, теләсә юк. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте шиксез. Һәм ул кемгә тели шуларның гөнаһларын гафу кыла. Ләкин кешеләр кыямәт көнендә бер-берсенә душман булырлар. Ата-ана бала хакын белмәс, баласы ата-анасын белмәс. Бөтенесе дә нәфси, нәфси дип әйтерләр. Ягъни мине генә коткар Раббым, мине генә коткар. Әти-әнием хисабына булса да, балам хисабына булса да, мине генә коткар дип ялварырлар җәмәгать. Һәм шул көнне әгәр дә синең берәр кешегә карата хакың булса, бурычың булса, ул сине гафу итәр дип уйлыйсыңмы? Ул сине җиңел генә, әйе, ярар инде, бурычың бар инде, гафу итәм Аллаһ ризалыгы өчен дип уйлар дип уйлыйсыңмы кыямәт көнендә? Юк җәмәгать. Һәм шуңа күрә кеше хакы булганга күрә галимнәр бурыч мәсьәләсеме, башка мәсьәләләр булсынмы, әгәр дә ул ике кеше арасындагы эшкә бәйләнгән икән, аны бу дөньяда ук бетергә куштылар. Бу дөньяда ук хәлал итәргә куштылар. Һәм шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә кешеләр кыямәткә кадәр бер-берсен гафу итмәсәләр, һәм инде үз өстендәге хакларын тулысынча бетермәсәләр, кыямәт көнендә инде ул Аллаһ сакласын булмас. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә кеше хукукларыннан кыямәт көнендә сакласа иде, өстебездә булган җаваплылыкларыбызны төшерергә җиңеллек бирсә иде. Һәм тагын бер хадис укыйм һәм шуның белән тәмамлыйм. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, һәм бу хадис Сахих Бухари җыентыгында килде. Хәлле кешенең мөмкинчелеге булганның бурычы кайтармыйча йөрүе зулымлыктыр дип әйтә Пәйгамбәребез. Ягъни, әгәр дә берәү бурычка алып һәм шуны кайтара ала, ләкин кайтармыйча йөри.
Әле монда тыгам, әле тегендә тыгам, хәзер менә монда эшләтеп алам да, акча эшлим дә, анасын кире кайтарып бирәм дип йөрүе, ул җәмәгать зулымлыктыр, зульмун. Һәм зулымлык кыямәт көнендә кешегә зур хәсрәт һәм кайгы рәвешендә килер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, дөрестлектә зулымлык кыямәт көнендә караңгылык булып килер хуҗасына дип әйтә. Караңгылык булып кайтыр хуҗасына дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ һәрберебезне бу кайгы хәсрәтләрдән сакласа иде, һәммәбезне дә гадел булганнардан, зулымлыктан сакланучылардан кылса иде. Амин. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.